Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәәләкә ибади кул. Әгәр дә синнән минем турыда минем колларым сорадылар исә, әйт, инни карибун. Мин бик якындыр. Уҗибу дәгъватад даи иза даан. Дога кылучының догасына җавапсыз калдырмам, ди. Ягъни һәр дога кылган вакытта аның догасына җавап бирермен, ди. Әйт, һәр вакытта мин якын. Дога ислам динендә Аллаһ Субхану ва Тааля белгертә торган ул бер гыйбадәт рәвешендә ди. Әгәр дә бер кеше дога кылмаса, дога кылырлык хәлдә булмаса, доганы инкар итә торган булса, мин аны җәһәннәмгә йөзтүбән ыргытачакмын ди. Чөнки ул миңа гыйбадәт ди. Бөтен диннәрдә дә дога бар. Башка диннәрдә дә дога бар, әмма бездә бер гыйбадәт булып тора. Ягъни Аллаһ субхана ва тәгалә әйткән: "Ва ма халактул җиннә вәл инс илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм адәм балаларын бары тик гыйбадәт кылыр өчен яраттым дигән бер аяткә туры китереп, ул доганы да Аллаһ субхана ва тәгалә гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрә. Миңа гыйбадәт кылучыларның бер өлеше ди, гыйбадәтләрнең бер өлеше ди. Шулай ук намаз кебек, шулай ук башка төрле олы гыйбадәтләр булган кебек, гамәл гыйбадәттән ди. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә миңа гыйбадәт кылмаган кешегә мин ачулы ди. Әгәр дә берәрсе ниндидер нәрсәгә үпкәләп Аллаһ Тәгаләгә фәләнне бирмәде, мин сорадым, тегеләй булмады, менә мин җөрим дип, хәер, дога кылмыйм әле дип әйтте исә, үзенә бер фикер үтеп китте исә, эчендә бу кяферлар белән бер рәттән булды ди. Бу ялганчы булды. Моның ислам динендә аның кадәрек ихласлыгы юк. Адашучылар белән бер рәттән булды бу ди. Коръән аяте. Ягъни андый кешеләр минем газабымнан ерак тормаслар. Минем газабым һәм гадабым, газап, газап дигән сүз, гадап дигәне ансы инде ачуы. Аллаһ Субхана Тәгаләнең ачуы һәм газабыннан ерак тормаслар. Озак көттермәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәрвакытта да мөмкин булганда, ничек кенә булса да, сез дога кылырга тырышыгыз. Бер-берегезнең догаларына катнашыгыз. Әнә хәтта инде без Фатиха сүрәсен укыган вакытта да берәү берәребез укыса, калганнарыбыз амин дип әйтеп куя. Чөнки Әбу Хурайрадан радиаллаһу тәгалә анһудан бер хәдис килә. Әгәр дә имам намазда укыган вакытта да Фатиха сүрәсен укыган, Әлхәм сүрәсен укыган вакытта вәләддаллин дигәннән соң амин дип әйтеп куегыз, чөнки имам да әйтә аны ди. Имам эченнән әйтә, сез дә эчегездән әйтегез дигән мәгънәне белгертә. Ләкин башка вакытта, әгәр дә ниндидер берәрсе дога кыла икән, сез дә аның догасына кушылыгыз, амин дип әйтегез. Чөнки күпме кеше амин дип күбрәк әйтсә, эченнән берәр төрле дога кылган вакытта, шуның кадәр үк доганың кабулияте Аллаһы Тәгаләгә якын, якын булуы тагын да көчлерәк була, тагын да куәтлерәк була. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә белүебезчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу сүзен искә төшерсәк, Инналлаһа ла яҗмаул җәмәгатә аля далала. Җәмәгатьне Аллаһ Субхану Тәгалә адашу юлында җыймас. Җәмәгатьтән аерылмагыз, ди. Җәмәгать адашуда була алмас. Ва ядуллаһи фәүкал җәмәга. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт кодрәте һәм мәрхәмәте җәмәгатьнең өстендә. Җәмәгатьтән кабул ителә. Җәмәгатьтән берәрсе аерылды исә, берәрсе китеп барды исә, җәмәгатькә каршы чыкты исә, ул вакытта Аллаһ Тәгаләнең ачуы төшәчәк, Аллаһ Тәгаләнең дошманы булды. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә Я әйюһәлләзина аману ди. Я мөмин дими. Аерым бер кешегә генә мөрәҗәгать итми. Я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләр дип җәмәгатькә мөрәҗәгать итә. Вәгътәсиму бихәблилләһи җәмиган дип Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәрименә, Аллаһ Тәгаләнең диненә җәмәгать белән җабышыгыз дип безгә мөрәҗәгать итә. Югыйсә, киресенчә булса, әй мөэмин, әй син, әй фәлән дип, әй төгән дип мөрәҗәгать иткән булыр иде. Бердәмлекне куша Аллаһ Субхана Тәгалә. Бердәм булырга куша, җәмәгать белән булуыбызны куша. Шуңа күрә бу мәсьәләдә дә, ягъни дога кылган вакытта берәребез дога кылса, аның догасына килеп кушылу бик тә хәерле эш. Элегрәк ул элеккегерәк теге олыракларда бар иде, берәрсе догага кул күтәрсә, мәчеттәме, урамдамы, аның янына килеп басып, амин, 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 амин дип тора торган гадәтләре бар иде. Авылларда кайбер җирдә әле дә калды ул. Берәрсе догага кул күтәрә, нинди дога кылса да, амин дип тора. Чөнки аның догасына бер ярдәмче була. Чөнки фәрештәләр дә ул вакытта килеп догага амин, амин дип торалар. Тагын беренчесендә Гомәр ибн Хаттаб шушы э, Аллаһ Субхану тәгалә әйткән Аятьтә, Дога кылып үзегезнең ризыкларыгызны сорагыз, әгәр дә дога кылмасагыз, мин ачулы булам дигән аять мәгънәсендәге шушы мәгънәдәге килгән аятькә карата, берсендә мәчеткә керә дә, бер гөруһ кешеләр утыра. Нишләп утырасыз монда, ди. Без мөтәвәккилиннәр, ди. Бер эшсез утырасыз, ди. Нәрсә ул мөтәвәккилләр? Мөтәвәккилиннәр, ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә тапшырылганнар. Тәвәккүл кылганнар, тәвәккәлләгәннәр. Без Аллаһ Тәгаләдән һәрвакыт дога кылып, Аллаһ Тәгаләдән шушылай сорыйбыз, ди. Сез чыннан да мөтәвәккилиннәр, ди. Ягъни бушка корсак тутыручылар дигән мәгънәсе дә бар аның. Сез ди, чыннан да бушка корсак тутыручылар. Кемдер эшли, сез теләнчелек кылып йөрисез, ди, дога кылып, ди. Бу үзеңнең ризыгыңны алыр өчен дога дигән сүз. Хәләл хезмәт белән хәрәкәт ясап, бер э, шушындый юлда йөреп, аннан соң дога кыл ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху дә шушыны өйрәтте. Аллаһ субхана тәгалә дә шушыны әйтә. Хәрәкәт кыл, хезмәт куй. Тир түк. Аннан соң дога кыл Аллаһ субхана тәгаләгә ризыгымны бир әле дип. Шундый рәвештә Пәйгамбәрбез саллаллаху дә әнә әйтә торган бер э, әйткән. Хәтта сандалиегезнең шнуры өзелсә дә, Бәйләвече өзелсә дә, Аллаһ Тәгаләгә башка дога, башта дога кылыгыз, сорагыз, Я Раббым, ярдәм бир әле, дип. Аннан соң шуны бәйләп куегыз, ди. Чөнки башта дога кыл, аннан соң эшеңне эшлә. Һәрбер эш хәерле догадан башлана. Ният кебек була ул дога. Аның әдәпләре бар. Аның ягъни тәһарәтле килеш булырга тиешсең син, дога кабул булсын өчен. Яшәгән тормышың хәләл булырга тиеш. Ашаган ризыгың хәләл булырга тиеш. Әти-әниеңнең риза бәхиллеге булырга тиеш. Олыларның, дәрәҗәле кешеләрнең, галимнәрнең бәхиллеге булырга тиеш. Риза бәхил булырга тиешләр синнән. Зәкятләреңне вакытында түләгән булырга тиеш. Ваҗиб корбан чалырга мөмкинлегең булса, ваҗиб корбаннарың чалынган булырга тиеш. Мөмкинлегең булган кадәр кешеләргә ярдәм иткән булырга тиешсең син. Өстеңдәге киемең дә, ашаган ризыгың да, йөргән юлың да барысы да хәләл булгач кына, кулыңны күтәреп Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә дога кылгач, Аллаһ Субхана ва Тәгалә ул доганы кабул итмичә калдырмый. Әйтә бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Берәү кырда, далада чыгып кулларын күтәреп җылый-җылый дога кыла. Я Раббым, я Раббым, я Раббым ди. Аллаһы Тәгаләдән сорый, ди. Ләкин йөргән юлы харам, ашаган ризыгы харам, кигән киеме харам, монардан Аллаһы Тәгалә догасын кабул итәр дип уйлыйсызмы, ди. Менә шуңа күрә Аллаһы Субхана Тәгалә безгә дога кылырга куша, җәмәгать белән дога кылырга куша. Һәрдаим җәмәгать белән сорагыз Аллаһы Субхана Тәгаләдән, ди. Бер-берегез өчен сорагыз Аллаһы Тәгалә каршында. Бер кардәшең өчен дога кыл, кардәшеңне догасыз калдырма. Шулай ук һәр догаң кабул булсын өчен тиешле тәртипле бул. Шәригатьне төгәл үтәп бетер. Төгәл үтәп бетермәсәң дә тырыша, тырыш шул юлда, төгәллеккә китерергә тырыш. Аннан соң догага кул күтәреп, мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Субхана Тәгалә һичшиксез доганы кабул итмичә калдырмас. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезләрнең дә догаларын кабул итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина газабаннар. Аллаһу акбар.